Бөтен галәмнәрне тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы, аеруча безне адәм балаларын аеруча хөрмәт белән яралтып, бу дөньяда бөтен нигъмәтләрне безнең өчен барлыкка китергән Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган Әлхамдулиллаһи Раббил аламин дип әйтеп, мактауларыбыз, хамд сәнәләребез һәр вакытта аңа ирешеп торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да, сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да Тыңлаучылардан ишетеп, тыңлаучылардан ишетеп, вәгазьләнүчеләрдән һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән тормышыбызда тиешенчә, тиешле дәрәҗәдә кулланып, тормышка ашырып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә Әл-Әнбия сүрәсенең 107 аятендә. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Эй Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, без сине һич җибәрмәдек, җибәрмәгән булыр идек, иллә мәгәр бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек, ди. Бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак. Рәхмәт нәрсә ул? Ул кешенең эчендәге йомшаклыгы һәм шушы йомшаклыгы һәм рәхмәте белән кешеләргә яхшылык теләве. Рәхмәт. Менә без җәмәгать укыйбыз. Әлхәмдулиллаһи раббил аламин дигәч, Ар-Рахманир Рахим дип укыйбыз. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең 99 безгә билгеле булган 99 исеме арасында иң күркәм Исеме Ар-Рахман һәм Ар-Рахим. Ни сәбәпле җәмәгать? Эшләребезне башлаган вакытта да Бисмиллаһир Рахманир Рахим дип башлыйбыз. Рәхимле һәм рәхмәтле яки шәфкатьле дип әйтик. Рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһның исеме белән башлыйбыз дип әйтәбез. Чөнки җәмәгать Аллаһ Тәгалә хозурында, Аллаһ Тәгаләдә камил булган рәхмәт. Аллаһ Тәгалә бәндәләренә һәм бөтен барлыкка рәхимле. Һәм менә шушы рәхимле булган зат җибәргән дөньядагы иң рәхимле булган кешене, ул пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә үрнәк булып тора бөтен кешеләргә, бөтен барлыкка, бөтен җан иясенә рәхимле булырга. Ә ни өчен Аллаһ Тәгалә без сине кешеләр өчен рәхмәт буларак җибәрдек димәгән? Җеннәр өчен димәгән, фәрештәләр өчен димәгән, хайваннар өчен димәгән, бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек ди. Әгәр дә җәмәгать шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзләрен тыңлап, әгәр кеше гамәл кылса, шушыны үтәсә, яки аның тыйганыннан тыелса, бу кешегә Аллаһның рәхмәте һәм бу кеше үзен коткара дигән сүз. Бу кеше үзен коткара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иярү аркасында. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе турында: "Әнә рахматун муһда." Мин ди бөтен дөньяга бүләк булып җибәрелгән рәхмәт ди. Бүләк. Әгәр дә кем дә кем ул бүләкне ала, ул кеше зур җиңүгә ирешә. Әгәр дә алмыйча баш тартса, ул кеше хәсрәттә ди. Менә җәмәгать хәсрәт турында бер вакытны сөйләгән идек, җомгада Гасыр сүрәсе хакында. Ни өчен җәмәгать сахабәләр очрашкач аерылышыр алдыннан бер-берләренә Гасыр сүрәсен укыганнар. Вәл-аср иннәл инсана ләфи хуср илләлләзина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр дип әйтеп, бер-берләренә нәсихәт кылып киткәннәр аерылышкан вакытларында без аерылышуын аерылышабыз, ләкин онытмагыз иманны Изге гамәлне, изге гамәл ул пәйгамбәребезгә иярмичә булмый. Аллаһ кушканнарны үтәү һәм пәйгамбәребезгә иярү һәм бер-береңә яхшылык теләү, Аллаһ юлына өндәү, чакыру, начарлыктан тыю һәм дүртенчесе сабыр итү һәм сабырлыкка өндәшү. Шушыны җәмәгать сәхабәләр бер-берләренә укып таралышканнар. Менә бу җәмәгать рәхмәт дигән сүзне гел елмаю, елмаеп исәнләшү, хәлләрне белешү, булышып тору дип кенә аңларга ярамый җәмәгать. Кай вакытта орышу да рәхмәт. Ачулану рәхмәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ачуланган вакытында ни өчен ачуланган? Өммәтенә рәхмәт теләп. Әгәр дә бер кешене күрәбез икән, начар эш эшләгәнен, орышабыз икән, ни өчен орышабыз без аны? Чөнки без аның котылуын телибез. Аллаһның рәхмәтенә ирешүен телибез. Җәннәтле булуын телибез. Җәһәннәмле булмавын телибез. Һәм шуңа күрә без анага аны орышабыз. Бу рәхмәт җәмәгать. Балаларны да ни өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, 7 яшендә балаларыгызны өйрәтегез намазга, 10 яшенә җитеп, әгәр дә укымасалар, чыбык күрсәтегез, әз генә эләктерегез ди. Нәрсә өчен? Рәхмәт буларак. Аларны җәһәннәм газабыннан коткарыр өчен, аларны бәхетсез итмәс өчен. Бу рәхмәт җәмәгать. Шуңа күрә рәхмәт дигән сүзне дөрес итеп аңларга кирәк. Шуңа күрә пәйгамбәребез хакында Аллаһ Раббыбыз әйтә, без сине бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек ди. Һәм менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм елаган вакытында Коръәннән ике аят укый. Берсе Ибраһим пәйгамбәр хакында, икенчесе Гайсә пәйгамбәр. Ибраһим пәйгамбәр дә әйтә, бу халык ди бик азды ди. Кем миңа иярсә ди, алар ди котылдылар ди. Әгәр дә ди азып юлдан язсалар, Син гафу итүче рәхимле ди. Гайсә пәйгамбәр дә шушылай дога кылган. Һәм шушы вакытта елый пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Уммәти, уммәти дип. Өммәтем дип елай, елый. Өммәте. Җәмәгать өммәт, община икегә бүленә. Аның өммәте. Менә хәзерге вакытта дөньяда бөтенесе дә аның өммәте. Яртысы дип әйтик, бер өлеше аңа җавап бирмәгән аны кабул итмәгән өммәте. Икенчесе аны кабул иткән өммәт. Менә без, әлхәмдулилләһ. Уммәти дип елаган вакытында Аллаһ Раббыбыз Җәбраил галәйһиссәламне җибәргән, "Эй Җәбраил, бар әле, сора әле сөекле илчемнән ни өчен елый икән?" дип сорый. Аллаһ Тәгалә бит белә, ни өчен елаганын. Ләкин Җәбраил галәйһиссәламне җибәрә шаһит буларак. Ни өчен елаганын сора. Ни өчен елыйсың ди. Җәбраил галәйһиссәлам белми ник елаганын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәтем өчен елыйм ди. Кыямәт көнендә безнең котылуыбызны, котылмавыбызны уйлап, Аллаһ Тәгаләдән ялынып, ялварып сорый, Раббым өммәтемне коткар дип әйтеп. Шәфәгать кыла. Мин ди шушының ди өчен елыйм ди. Җәбраил галәйһиссәлам кайтып Аллаһ Тәгаләгә әйткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, бар эй Җәбраил, синең догаңны кабул итеп, мин сине риза кылырмын ди. Мин сине риза кылырмын ди. Өммәтең өчен ди, соравыңны кабул иттем, мин сине риза кылырмын ди. Әгәр дә берәү Мөхәммәд өммәтеннән булып, Аллаһ Тәгаләгә ширек кылмаган хәлдә ди, бу дөньядан үлеп китсә, бу кешегә пәйгамбәребезнең шәфәгате була. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям Гайшә радияллаһу анха сорый. Бер вакытны җаен туры китереп, миңа дога кыл әле ди, эй Аллаһ илчесе ди. Пәйгамбәребез кулын күтәреп Гайшәгә радияллаһу анха дога кыла. Бу пәйгамбәребезнең тормыш иптәше җәмәгать, мөэминнәрнең әнисе, анасы. Эй, Раббым ди, Гайшәне ди гафу ит. Аның элеккеге гөнаһларында ди, хәзергеләрендә ди, яшереп эшләгәннәрендә ди һәм ачыктан-ачык эшләгәннәрендә гафу ит ди. Һәм Гайшә радияллаһу анһа күңеле булып елмая шул вакытта һәм әйтә, Пәйгамбәребез әйтә, әй Гайшә ди, әллә ди шатландыңмы минем догама ди? Ничек синең догаңа шатланмыйм инде? Эй Аллаһ илчесе дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, валлаһи ди, эй Айша ди, бу дога ди, минем ди, һәр намазда ди, өммәтем өчен кыла торган догам ди. Нинди дога? Раббым, аларның элеккегеләрен дә, элеккеге гөнаһларын да, хәзергеләрен дә гафу ит. Аларның яшереп эшләгәннәрендә һәм ачык тана ачык ялгышлык белән эшләгән хата гөнаһларында гафу ит дип сораган Гаишәгә һәм бу доганы намаз саен өммәте өчен сораган. Һәм менә җәмәгать нинди рәхмәт. Бу җәмәгать безнең Аллаһуммә салли аля Мухаммад дип әйтеп, бармакларыбызны күтәреп, күтәреп, тәшәһүдтә утырып торган вакытта укый торган салаватларыбыз вакытында без җәмәгать чиксез яраткан хәлдә әйтергә тиешлебез шушы салаватны. Һәм ул былай гына түгел, коры тел белән генә түгел, һәм без аны яратып, Һәм аның менә җәмәгать һәрбер әйткән сүзен йөрәк өзгеч, үзәк өзгеч итеп әйтә торган сүзләрен җәмәгать, безнең бәхетебез өчен әйткән сүзләрен без чын мәхәббәт белән кабул итәргә тиешлебез. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә, нәрсә дип әйтә? Лақад җаакум расулун мин анфусикум. Тәүбә сүрәсенең ахыры. Сезнең сезнең үзегездән пәйгамбәр килде ди. Мин анфусикум. Газизун алейхи ма ганиттум. Әгәр сез ди гөнаһ эшләсәгез ди, анарга ул бик авыр ди җәмәгать. Менә без кайчан үзебезне авыр хис итәбез? Әгәр безнең балабыз, кызыбыз, улыбыз, берәр туганыбыз берәр начар юлда йөрсә, шул хәл авыр була инде ул безнең күңелебезгә. Борчылабыз. Ул борчыла ди сезнең өчен ди. Газизун алейхи ма ганиттум. Харисун алейкум. Ул сезнең ди җәннәтле булуыгызга ди. Шуның кадәр хирыс Шуның кадәр тели сезнең котылуыгызны, җәннәтле булуыгызны тели ди. Шул шул кадәр каты теләү белән җәмәгать татар теленә кергән хирыс дигән сүз, мәсәлән, малга хирыс. Ягъни шул хәле күңелен биргән. Ул безнең өчен җәмәгать күңеле күңелен биргән. Ә дога кылган вакытта уммәтем дип дога кылган вакытта кызым Фатима дип дога кылмаган. Гаиләм дип дога кылмаган, уммәтем дип дога кылган. Һәм аларга Аллаһ Тәгалә бер форсат бирә. Һәрбер ди пәйгамбәргә ди ул форсатны бирде ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Бөтен пәйгамбәрләргә биргән. Дога кылыгыз, догагызны кабул итәм дөньяда вакыт тук дип сораган. Аллаһ Тәгалә әйткән. Һәрбер пәйгамбәргә ликулли нәбийин дәгъватун мустаҗабатун ди. Менә әле бит дога кылган вакытта синең догаң менә хәзер кабул буламы, аннарымы яки кабул булмыймы? Ансын без белмибез. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйткән, һәрбер пәйгамбәргә дога кылыгыз, догагызны кабул итәм дип. Һәрбер пәйгамбәр ди, доганы ди, бу дөньяда вафат булганчыга хәтле кылдылар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга теләгәнен бирде ди. Ләкин мин дога кылмадым ди. Вахтабату дәгъвати шәфәгатен ли уммати яумил кыямә ди. Мин ди догамны ди калдырдым кыямәт көненә ди. Кабул була торган дога ди. Бер генә ул җәмәгать. Менә бар бит әкиятләрдә Өч теләгеңне үтим дип алтын балык. Әйтә бит инде. Не, анда бит инде кеше нәрсә уйлый җәмәгать, нәрсә бөтен нинди хыялларын, бөтен теләкләрен бит инде бөтенесен бергә җыйнаштырып әйтергә тели җәмәгать. Бу әлбәттә инде без балыктан сорамыйбыз, бу ширк. Аллаһ Тәгалә шушындый форсат бирә. Җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм ятып йоклаган вакытында йомшак матраска да ятмаган. Яткан вакытында менә шушы ялангач тәненә пальма агачының ботакларының эзе кала торган булган. Гомәр аны күреп елаган. Ни өчен Аллаһ Тәгаләдән сорамыйсың шундый яхшы тормыш, йомшак түшәкләр, син бит Аллаһның илчесе дип. Фарсы, э, Рум патшалары ефәкләр эчендә ята бит дип. Пәйгамбәребез әйтә, бу ди аларга ди дөньяда ди, безгә ди ахирәттә ди. Бу аларның монда дөньяда ди, аларның кала ди, ә безнең мәңгелек ди. Гомәргә әйтте, радиаллаһу анһу. Гомәр елый, пәйгамбәребезнең хәлен күреп. Ә шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенә алтын өйләр дә, җимеш бакчалары да, матур киемнәр дә, бер нәрсә дә сорамый, уммәти ди, уммәтем ди. Кыямәт көненә дә калдырдым ди. Өммәтемне шәфәгать кылыр өчен ди шушы доганы Аллаһ Тәгаләдән сорый һәм Аллаһ Тәгалә инде шушы үзенең сөекле пәйгамбәренең шушы догасын кабул итә кыямәт көнендә. Җәмәгать, бу нинди зур рәхмәт һәм нинди зур пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең күркәм холкы һәм безгә карата мәхәббәте, җәмәгать, безгә карата мәхәббәте бит ул. Гарәпләргә карата түгел, җәмәгать. Гарәпләргә димәгән бит. Минем өммәтем ди. Һәм беләбез җәмәгать елап утырганын пәйгамбәребездән елаганын. Вадитту лау ара ихвани ди. Кардәшләремне күрәсем килә дигән. Сахабәләр сораганнар, "Эй Аллаһның илчесе, без синең кардәшләрең түгелмени?" дигәч, Сез минем сәхабәләрем ди, ул бит инде ягъни якын сподвижник. Сез минем сәхабәләрем ди. Әлбәттә, кардәшләр, ләкин мин кардәшләремне күрәсем килә дигән. Нинди кардәшләр алар? Алар ди мине күрмичә ышанып, иман китереп, минем сөннәтем буенча яши торган кешеләр ди, менә җәмәгать, мине күрмичә Сәхабәләр күргәннәр аны. Нинди зур бәхет ул. Ләкин пәйгамбәребез сагынып елаган шушы кардәшләрен мине күрмичә ышанып, җәмәгать нинди зур аерма бит ул. 1400 елдан соң кемдер ниндер бер милләттән, бер татар милләтеннән бер кеше туа, Әлхәмдүлилләһ, ата-бабаларыбыз ислам динен кабул иткәннәр, Аллаһның рәхмәтендә булсыннар. Һәм безне Аллаһ Тәгалә сайлап алган мөселманнардан итеп, һәм без шушы пәйгамбәргә салават әйтәбез, һәм без шушының өммәтеннән без Коръән укыйбыз, намазлар укыйбыз, җомгаларга киләбез, җәмәгать намазларына киләбез, пәйгамбәребезнең сөннәтен тотабыз һәм без аны күрмәгән көенчә җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә шушы кардәшләремне күрәсем килә дигән. Ә бер сәхабә сораган, хезмәт күрсәтә торган, аңа хезмәт күрсәтә торган пәйгамбәребез белән ди, аның өендә кундым ди, иртән торып тәһарәт алырга су әзерләдем ди. Бөтен кирәк-яракларны китердем. Пәйгамбәребез миңа сорау бирде ди, җәмәгать. Миңа сорау бирде ди. Миңа берәр нәрсә сора миннән. Монда җәмәгать Аллаһ илчесе әйтә, бу шушы егеткә сора миннән берәр нәрсә ди. Бөтенесен үтим. Уйлап тора да, синең белән бергә җәннәттә, синең янәшәңдә буласым килә ди җәмәгать. Күрәсез? Дөнья малы яхшы дияләр бит, ул вакытта дияләр бит инде, кызыл дияләр бу, әллә нинди мерс, хәзер Мерседес, БМВлар хәтле тора торган. Бер нәрсә сорамый, синең белән бергә буласым килә ди. Яхшылап уйладыңмы соң ди? Уйла әле ди. Син бик зур нәрсә турында сорыйсың бит ди. Юк, синең белән бергә буласым килә ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең җавабы: Алайса ди, әгинни аля нәфсика би кәсрати суҗуд. Алайса булыш инде үзеңә ди. Үзеңә булыш, күп сәҗдәләр кыл ди моның өчен ди. Фарыз намазларда, сөннәт намазларда, витр вәҗиб намазларында, тәһәҗҗүд намазларында, тәравих намазларында һәм башка өстәмә укыла торган намазларны укы, күп сәҗдәләр кыл ди, сәҗдәләрдә озак тор ди. Чөнки сәҗдә ул Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыт. Күп сәҗдә кыл, шул вакытта минем белән булырсың ди, иншалла. Менә җәмәгать аларның хыяллары нинди булган. Шушы дөньяга рәхмәт буларак җибәрелгән кеше белән бергә булу аларның максаты булган җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да Шушы ишеткәннәребезне барыбыз өчен дә файдалы кылып, иманнарыбызны Аллаһ Тәгалә куәтләсә иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дөньяда вакытта аның сөннәтен тотып, бергә җәмәгать намазларында очрашып, бергә булып, бердәм булып, аның сөннәтен үтәгән хәлдә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең кыямәт көннәрендә шәфәгатенә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләрендә бергә аның белән бергә булуны, иптәш булуны Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.